Может саналар тұтыныбыз, Мынардан біз алабыз качанланларын теріп айтабыз. Или ишикни теребез жарып вакытта. Нурас телесең. Вау, кунг-фу пятеркасы. Сіз намного больше менің фигуркаларымдан. Ну, Богомол, ол шондук. Давай күрсәт. Нәрсе беләсең? Бұлар бәбәкләрін тәгәп бағалар или киделер? Сок. Ну ярый, мен просто биш пәрмәт сашадым и переварить итәм. И хәзер минем кунг-фуым может булырга яхшы түгел, чем потом. Сок инде. Согим, да? Син кем, Син кемді түгел, аңнысыңмы? Син дустымны обижать еттің. Сиңа килә ахыр заман, аңнысыңмы, братан? Көргән идең медвежистең, Или Богомолныкын гына түгел? Или, может быть, супер-пупер обезьяна белән сені сөгим? Йылан кебек күтеңләмә тешлим. Или, может быть, сикереп йөзгә тибим? Сок инде тизрәк. Ой. Ярый. Тагын бер кат. Только трак. Шалай!